Ярке авылында туып үсеп, бүгенге көндә дә туган авылында күпләргә үрнәк булып яшәүче кадерле тормыш иптәшем, әтиебез, әдәү әтиебез Фәйләз Фәнис улы Суфияновны ихлас күңелдән ямьле җәй мизгелләре алып килгән алтын юбилей белән кайнар тәбрик итәбез. Кадерле кешебез 1969 елның 11 августында Түбән Ярке авылында Мәҗәлия һәм Фәнис Суфияновларның күркәм гаиләсендә көтеп алынган 4нче бала булып дөньяга килә. Бу җиткәч шофер һөнәрен сайлап, гомер буе сайлаган һөнәренә тугры була. Хезмәт юлын туган хуҗалыгы Башкортстан колхозында башлап, бүгенге көндә үтә дә җаваплы, тынкысыз шәхси эшкуарлык эшен алып бара. Халыкка үз техникасы белән йөк ташу хезмәтен күрсәтә. Яшьлегендә Йонны авылының иң шибәр, иң уңган, иң сылу кызларының берсе Зәлфирә Мөбәрәкҗан кызы белән гаилә корып, менә инде кадерләребезнең иңне иңгә терәшеп, шатлык куанычларны уртак итеп яшәүләренә 29 ел вакыт үтеп китте. Шул еллар эчендә сөекләребез үз көчләре белән 1996 елда яңа күркәм йорт тергезеп чыктылар. Безгә ике мәхәббәт җимешләренә гомер биреп, икебезне дә җил яңгыр тидерми, кадерләп, назлап, җил дәулардан саклап, яклап, дөрес тәрбия биреп үстерделәр. Зур тормыш юлына чыгардылар. Бүгенге көндә икебез дә Уфада яшибез, эшлибез. Кадерләребез бүген дә безне ярдәмнәрегездән ташламаганыгыз өчен, төпле акыллы киңәшләрегезне биреп, безнең өчен җан атып яшәгәнегез өчен мең рәхмәтлебез. Ходай үзегезне ярдәменнән, рәхмәтеннән ташламасын, кадерле кешеләребез. Безнең әти-әниебез тормышта бик тыңгысыз, күпләр өчен үрнәк буларлык кешеләр. Гөрләтеп дөнья көтәләр, ихата тутырып мал-туарын, кош-кортын асрыйлар, бакчасын үстерәләр. Кадерле яраткан тормыш иптәшем, әтиебез, әдәү әтиебез. Сине ихлас күңелдән ямьле җәйләр алып килгән 50 яшьлек күркәм юбилең белән котлыйбыз. Яныбызда шундый сабыр, акыллы, бар якапта уңган, үзенең бар тырышлыгы, булмышы белән безне бәхетле итеп яшәтүче кеше булу белән без чиксез бәхетле. Яратабыз, хөрмәт итәбез, сокланабыз һәм синең белән горурланып яшибез, кадерлебез. Сиңа булган рәхмәтебез чиксез безнең. Киләчәктә ныклы сәламәтлек белән, тыныч имин көннәрдә куйган максатларыңа ирешеп, әниебез белән пар канатларыгызны кагып, безне һәрчак шулай сөендереп, терәгебез, таянычыбыз булып мең яшә. Гомерең озын булсын, бәхетләрең булсын гомерлек, белеп яшә, безнең өчен җирдә син иң изге һәм кадерле. Безнең өчен күпме тырышасың, борчыласың гомер эчендә. Онытмабыз сине бер вакытта, рәхмәт сиңа барсы эчендә. Яшәү маягы син безнең өчен, кешелегең белән үрнәк син. Мең рәхмәт биргән тәрбияңә. Безнең өчен һәрчак кирәк син. Сине ихлас яратып, хөрмәт итеп, тормыш иптәшең Зәлфирә, улларың Фирдус, киленең Вилмира, оныгың Фидан. Хөрмәтле Фәйләз Фәнис улым, алтын юбилейгыз котлы булсын. Алдагы тормышыгыз бәхет, шатлыкка, куанычка бай булсын. Йөргән юлларыгыз бәла казасыз булсын. Изге кешеләр генә очрасын. Алдагы түгәрәк даталарыгызны да якыннарыгыз янәшәсендә билгеләргә язсын. Бәйрәмегез күңелле үтсен. Шул мәлдән соң безнең гашыйк җаннар гомерлеккә бергә кавыштылар. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без
гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомер бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Yıllar uza biz senin bilen, şuluk күркәм шулuk гашыйклар. Туры булган безнең мәхәббәткә, барча галәм һәрча шаһитлар. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомер бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомер бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Мәхәббәтнең җимешләре булып, иминсә газиз балалар. Тырышканда барсын Ходай бирә. Имин генә торсын дөньялар. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомер бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомер бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем